Менә шушы татар теленең бетә дигән сүзләре күренеп калды соңгы бер 15-20 көн эчендә. Мин бу әйбергә әйтерим, бетми ул. Татар теле беркайчан да бетми. Күңелегезне төшермәгез дә, бетми. Безнең халык моннан куып җибәрсәләр тегендә барып урнаша, сыерын асрый, сарыгын асрый, авылын оештыра, бетми ул. Ну, барыбер да көрәшергә кирәк. Татар телен балаларда укытырга кирәк, мәктәптә укытырга кирәк бетмәсен өчен. Менә монысы бераз гына борчылдыра. Мәктәпләрдә үземнең дә оныклар бар. Татарча сөйләшәм, русча җавап бирәләр. Конфет та биреп карыйм, акча да биреп карыйм. Улым, только татарча гына җавап бирегез әле. Бераз гына сөйләшәләр дә оныталар. Конфет беткәч авызларында. Шулай итеп. Рәхмәт, Азат абый. Интермы? Интертат. Интертат ул, эй, безгә бит инде андый импортный исемнәрне Горбачев керткән и концепция, консолидация дип, аны да бер ел өйрәндем. Концентрация дип шунда Горбачев керткән и шул әйберләр. Шуннан ай бирле мин көләм инде ул сүзләрдән. Менә интертат дигән сүзгә юк микән ул? Тат дигәнне аңладым инде, татарлык икән инде. Интер дигәненә татарча берәр юк. Әле минем эч пошкан нәрсә булды? Республика көнендә ипподромда булдым, чыгыш ясадым. Шунда Республика көне татарча язылган Республика көне дигән сүз дә юк. Эзләм республика дип язганнар. Анда ниндидер спонсорларның нидә русча. Менә бәләкәй генә мәсьәлә. Вак кына мәсьәләгә. Ну, әмма дә ләкин минем бик нык э, борчыды инде ул. Кая әйтәм республика көне дигән сүз. Менә вроде вак мәсьәлә, әмма дә ләкин моның артында зур татар халкының халәте тора. Милләтче булмадык. Ну, милләтне күтәрү өстендә хайран эш эшләнде. КАМАЗ Чаллыдан килдем инде мин. 23 ел эшләп, шул вакытта КАМАЗ төзелешендә көндезләрен концерт бирәбез. Ничәлләгән милләт вәкил утыра, тыңлыйлар. Татарча җырлыйбыз. Безгә шулай кушылган и. Сез татарча җырлыйсың дип. Аның дежурный русчасы да бар инде. Бик каты үтенеп сорасалар инде, Украина халкы сорый торган инде алар. Ниндидер үзләренең диалект белән, говор шундый хорошо дип алар сорыйлар, аны алар өчен ты ж меня пидманула дип җырлыйдыр инде алар. Шул дежурный җыр бар иде. Шул вакытта ничектер Чаллы шәһәрендә ул әйбер булмады. Менә монда Казанга сирәк-мирәк киләдер инде концертлар куярга. Казан башкала булгач инде башка эшләр белән дә. Трамвайда үзебезчә сөйләшеп баргачтан, троллейбуста шунда безгә замечание ясыйлар. Нинди халыклар булгандыр инде ул? Истә түгел. Үз телегездә сөйләшмәгез дип. Без гаҗәпләнеп карап тора идек иптәш малайлар белән. Нишләп бу Татарстанның башкаласы түгел микән дип Казан. Чаллыда анда әйбер юк бит ул дип. Кайтып гаҗәпләнеп сөйлидер идек. Чөнки кичләрен Чаллы шәһәрендә элек-электән үк язучылар белән артистлар берләшеп КАМАЗ төзелешендә эшләгән яшьләрне кызыл почмакларда, тулай торакның кызыл почмаклары бар, көн саен очрашу. Газиз Кашапов, Эдуард Касыймов, Хәниф Хөснуллин, Кадир Сибгатуллин, Рәшит Бәшәр, моннан Казаннан киләдер Илдар Юзиев, Илдар абый Юзиев, Рөстәм Мингалим киләдер. Менә шулар белән очрашу буладыр. Без аларның җырларын җырлыйдыр идек. Менә көн саен көндез төзелеш почмакный э, площадкаларында кич менә шулай. Менә шулай итеп яшьлек матур гына итеп кешене зәвыклыкка чакырып үтте. Тел югалмасын дип шагыйрьләр шигырен укыдылар, тел югалмасын дип без җырладык. Санаторийлар да калмады, кызыл почмаклар да, колхозлар, колхозлардагы терлекчеләр йорты, амбардагы игенчеләр йорты, менә алар безнең яраткан җиребез. Менә шушында гына халык белән турыга туры карап, күзгә күз карашып сөйләшеп булды. Чөнки без микрофонга җырлап үсмәдек. Без микрофонга җырлап яшәмәдек. Микрофонның 90 нчы елларда гына барлыкка килгән безнең техника, шуңа күрә аңарчы бөтенесе дә баянга, скрипкага кушылып җырланылды. Һәм матур вакыт, матур вакытлар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.